إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне барлыкка китергән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглау хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен: Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен: Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә туры юлга күндерә, кире кайтара алмас. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз үзенең рәхмәте белән кемне дә булса хак юлга чыгарса, аны инде беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән барлыкка китерде, аннан иптәше хатынын чыгарды, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, иң элек үземне, аннан соң сезне тәкъвалыкка чакырамын. Аллаһка тәкъвалы булыйк, һәм тәкъвалык кеше җыя ала торган иң хәерле әзерлек булып тора. Аллаһ Раббыбыз кешелекне башыннан алып ахырына хәтлек тәкъвалыкка чакырды. Моны ук пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең өммәтенә васият итеп калдырды. Һәм шушы ук тәкъвалыкны да галимнәребез үзләренә, якыннарына һәм калган кешеләргә дә тәкъвалыкны сөйләп, вәгазь, насихатлар кылдылар. Газиз дин кардәшләрем, шулай ук белегез, дуга бу дөньяда һәм ахирәттә бөтен игелекнең, бәрәкәтнең һәм нигъмәтнең ачкычы булып тора. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Коръәндә күп урыннарда дуга кылырга, аңа ялварырга чакыра һәм әмер итә. Аллаһ Тәгалә Гафир сүрәсендә әйтә: وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Аллаһ Тәгалә әйтә: сезнең Раббыгыз әйтте, миңа дуга кылыгыз, миңа ялварыгыз, һәм мин сезгә җавап бирермен. Дөрестлектә кем миңа гыйбадат кылудан үзен өстен күрсә, җәһәннәмгә түбәнсетелгән рәвештә керер дип әйтә. Дуга кыл һәм җавап бирермен дип әйткән Раббыбыз. Нинди генә авырлыкларың булмасын, нинди генә кайгы килмәсен, синең кодрәтле, көч һәм куәт иясе булган, галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Тәгалә Раббың бар. Һәм Раббыңа дуга кылсаң, шул дугадан буш калмассың. Әлбәттә, дуга кылу тәртибе турында сөйләшсәк,
кеше теләгән һәм хаҗәте булган барлык әйберне сорарга мөмкин дуга кылганда. Бу инде әгәр дугасы шәригать кысаларыннан, шәригать куйган кануннардан чыкмаса, һәм дуга әдәпләре үтәлсә, һәм гөнаһ булмаган эшләр соралса, ул әйберләрне таләп итеп сорап дуга кылырга рөхсәт ителә. Әмма ләкин сахабалар Пәйгамбәребезнең дугаларын өйрәнеп, истә калдырып, безгә Пәйгамбәребезнең дугаларын да җиткерә иделәр. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям һәм аның дугалары һәрберебез өчен үрнәк булган һәм иң идеаль булган дугалар булып тора. Һәм дуганың иң әдәплесе дә, иң тирән мәгънәлесе дә ул Пәйгамбәребез Мөхәммәднең саллаллаһу алейхи ва саллям дугасы. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Дөрестлектә сезгә Аллаһ илчесендә иң күркәм үрнәк иде дип әйтә. Һәм шуңа күрә аның тормышы, аның гыйбадәте, аның зикрләре һәм шулай ук аның дугалары, барчлык хәрәкәтләре, әдәпләре безнең өчен үрнәк булып тора. Әгәр дә кеше әйтә икән, Аллаһ илчесен яратам, аны хөрмәтлим дип кычкырып әйтә икән, әмма ләкин аның гамәлләрендә Аллаһ илчесенә охшарга теләми икән, аның тормышын, гыйбадәтен Пәйгамбәребезнеке белән тәңгәлләштерми икән, ул үз-үзен алдап йөргән кебек булып санала. Һәм аның яратам дип әйтүе дә бик тә икеле була. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебез өчен Пәйгамбәребезнең дугалары гаять әһәмиятле булып тора. Мөэминнәрнең анасы, Пәйгамбәребезнең хатыны булган Умму Сәләмә, Аллаһ Тәгалә аннан риза булсын, әйтте: Аллаһ илчесе ди йорттан чыкканда дип әйтә, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям минем йортымнан чыкканда һәр вакыт күзләрен күккә күтәреп ушбу сүзләрне әйтә иде. Аллаһумма аъуҙу бика ан адилла ау удал, ау азилла ау узал, ау аظлима ау уظлам, ау аджһала ау юджһалу алейя дигән дугасын әйтә иде ди. Бу дуганың мәгънәсе: эй Аллаһ, синнән үзем адашудан яки мине адаштырудан сакланырга ярдәм сорыйм. Шулай ук үзем хата кылудан яки мине хаталандырудан ярдәм сорыйм. Шулай ук башкаларга зулымлык кылудан яки миңа башкаларның зулымлык итүләреннән ярдәм сорыйм. Шулай ук надан булудан һәм мине наданлыкта калдырулардан синнән ярдәм сорыйм дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кылган. Һәм һәммәбез дә йортыбыздан чыкканда Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям кебек ушбу дуганы кабатласак иде. Һәм бу эштә, бу дугада аннан үрнәк алсак иде. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә менә шушы дугага, шушы хадискә җентекләп карасак, ул хадистән зур хикмәтләр һәм зур гыйбрәтләр алырбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям кем ул? Ул дөньяда иң тәкъвалы кеше. Ул дөньяда иң иманлы кеше. Ул Аллаһ Раббыбызның бөтен мәхлуклары арасында Аллаһка иң яратканысы, иң сөендергәнесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Ләкин шуңа карамастан, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нинди дәрәҗәдә булуына карамастан, ул үзе өчен курыккан һәм нәрсә сораган? Эй Аллаһ, ди, надан булудан, кешеләргә зулымлык китерүдән, шулай ук адашудан ярдәм сорыйм дип дугалар кылган, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде йортыннан чыккан саен эй Аллаһ дип ялварган. Без җәмәгать, biz инде үзебезне әллә Пәйгамбәребездән үстен күрәбезме? Бер-ике китап укыйбыз да үзебезне иң гыйлемле итеп хис итәбез. Намазга бастыкмы икән, үзебезне иң изге, иң тәкъвалы кеше итеп хис итәбез. Мәчеткә йөри башладыкмы, үзебезне иң гадел кеше итеп хис итәбез. Башкаларга зулымлык китерә аламмы? Юк, әлбәттә. Мин бит намаз укыйм, мин бит шундый кеше, мин бит фәлән, мин төгән дип җәмәгать, без үзебезне бик югарыга күтәрәбез. Үзебезне бик инде фәрештә кебек хис итәбез, мөхтәрәм җәмәгать, һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыздан шушы дугаларны сорап җәмәгать, без нәрсә эшлибез? Без үзебезне бик югарыга куябыз. Бит Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә үрнәк күрсәтте. Һәм аның үрнәген без җәмәгать йөрәкләребезгә сеңдерсәк иде. Һәм йөрәкләребездә дә һәр вакыт Аллаһ Тәгалә Раббыбызга мохтаҗлык
Һәр вакытта Аллаһ Тәгалә Раббыбызга ялвару һәм Аллаһ Тәгаләгә дуа кылу белән яшәргә тиеш йөрәкләребез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм галимнәр әйтүенчә, ни өчен Аллаһ илчесе мондый дуа кылды микән дигән сорауга, алар әйтәләр: Аллаһ илчесе йортында гына бикләнеп утырмады ди. Һәм гел гыйбадәттә монах булып утырмады дип әйтә. Мәчет эчендә генә бикләнеп утырмады ди. Халык арасында булды. Аларның проблемаларын чишәргә тырышты. Дөнья эшләрендә эшләде. Ашады, эчте, кеше белән сөйләште. Һәм инде гаиләсе, балалары ихтияҗларын үтәп гомерен үткәрде. Һәм төрле кешеләр белән аралашып гомерен уздырды. Бит кешеләр арасында кем кайсысыдыр бар изге кеше булырга мөмкин, кайсысыдыр яхшы кеше булырга мөмкин, кайсысыдыр начар булырга мөмкин, начар ниятле, начар гамәлле кеше булырга мөмкин. Һәм менә шул кешеләр начар рәвештә миңа тәэсир итмәсеннәр дип, мине хата кылырга этәрмәсеннәр дип, бу дуалар әйтелде дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шул рәвешле Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям бу дуасы аша башкаларга да үрнәк күрсәтте дип әйтә. Һәм инде сүз уңаеннан әйтеп китәм, ислам динендә, мөхтәрәм җәмәгать, монахлык дигән күренеш юктыр җәмәгать. Кеше бөтен гомерен, бөтен вакытын гыйбадәткә генә сарыф итеп, дөньядан киселүе юк андый җәмәгать. Әйбер. Ул хата. Пәйгамбәребез заманасында ул хадисне һәммәгез дә ишеткәнегез бар. 3 кеше бар иде, 3 яшь кеше. Берсе әйтә, мин төне буена йокламыйча намаз укыйм ди. Ягъни көндезен былай да йокламый. Еще төнесен дә йокламыйча гел намазда үткәрәм ди. Икенчесе әйтә, мин бер тоташтан ураза тотам ди. Көн сайын ди. Бер дә ифтар кылмыйм дип әйтә. Көн сайын ураза тотам ди. Өченчесе әйтә, мин бер кашанда хатыннарга өйләнмим дип әйтә. Ягъни өйләнү ул инде дөньяви бер мәшәкать әйме? Юк, мин гыйбадәткә генә бирелеп, хатын кызларга өйләнмим, инде шул рәвешле яшим дигәч, бу сүзләрне Пәйгамбәребезгә җиткерәләр. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям бу сүзләрне ишеткәннән соң ачуланды. Һәм әйтте, мин төнлә намаз да укыйм ди, төннәрен дә басып торам ди, һәм йоклыйм да дип әйтә. Мин уразасын да тотам ди кайсы бер көннәрне, кайсы бер көннәрне ашыйм ди, һәм мин шулай ук хатын кызларга өйләнәм дип әйтә. Һәм кем минем сөннәтемнән ваз кичсә, ул миннән булмас дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, дөнья эшләрен дә алып бару шулай ук мөселманга бер җаваплылык булды. Икенче бер хадистә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кешеләр белән аралашып, аларның начарлыкларына түзгән мөэминнең әҗере кешеләр белән аралашмыйча, алардан читләшеп, аларның начарлыкларына түзмәгән мөэминнең әҗеренә карый зуррактыр дип әйтә. Ягъни кем кешеләр белән бергә, кем алар белән аралашып яши, кем аларның начарлыкларына, әшәкелекләренә сабыр итеп гомерен үткәрә, аның әҗере бермә-бер зуррак булыр дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, мөселман кеше бер отшельник булып, бер аерылып яшәп, андый гомер үткәрергә тиеш түгел. Мөселман кеше гетто эшенә, нинди дә булса резервация эшенә бикләнеп утырырга тиеш түгел. Җәмгыять белән бергә булып, һәм алар белән аралашып, һәм аларны хикмәтле рәвештә хаталарын үзгәртергә ашыгып, ул җәмгыятькә файда китерергә ашыгырга тиеш. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебез дә менә шушы тирә-ягыбыздагы булган кешеләргә файда китереп, ярдәм итеп, һәм алардан чыккан хатаны күркәм рәвештә, хикмәтле рәвештә үзгәртергә тырышырга тиешбез. Һәм бу эшебездә Аллаһ Тәгаләдән дуа кылып, дуа сорап, ярдәмен көтәргә тиешбез. Һәм димәк, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям бу хадистә 4 әйбердән саклануны сораган. 4 әйбердән ярдәмне сораган. Беренчесе адашу, икенчесе хаталану, өченчесе зулымлык һәм 4нчесе наданлык. Һәм бу 4 әйбернең дә һәрберсе куркыныч һәм һәрберсе дә кешене һәлакәткә илтә. Һәм 4 әйбер җәмәгать һәрберебездән дә чыгарга мөмкин. Һәм шулай ук башкалар да безгә таба, башкалардан да безгә таба шушы 4 әйбер килергә мөмкин. Беренче дугасы: "Эй Аллаһ, синнән үзем адашудан, яки мине адаштырудан ярдәм сорыйм" ди. Адашу хидаятның капма каршысы. Ягъни кешенең хак юлдан, туры юлдан язуы адашу була. Нинди дә булса дингә каршылыклар кылып,
яки начар уйлар уйлап, яки гөнаһлар кылып шәһвәтенә иярсә, кеше хак юлдан язырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хакта безне бик нык кисәтте. Һәм кыямәт алдыннан булган вакыйгаларны тасвир кылды безгә, күрсәтте. Нәрсә булыр кыямәт алдыннан ди. Һәм нәрсә ди? Кеше ди иртән мөмин булыр ди, кичен ди диненнән чыгар дип әйтә. Кичен мөмин булыр ди, иртә килеп җиткәндә ул инде диненнән ваз кичкән, динсезгә әверелер дип әйтә. Кеше дип әйтә, динен дөнья рәхәтенә сатыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Дөнья рәхәтенә динен сатыр дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә бу гөнаһлар кылу, менә бу шәһвәтләр һәм дөньяның безгә шул хәтле ачылуы, ул җәмәгать безгә бер кисәтү булып тора. Чөнки әгәр дә дөнья артыннан тулысынча ияреп китсәң, гөнаһларга чумсаң, Алла сакласын, хадистә әйтелгәнчә, диннән чыгып китеп бер динсезгә әверләргә мөмкинсең. Алласызга әверләргә мөмкинсең һәм иманың югалырга мөмкин мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә бузык уйлар, фикерләр белән һәм гөнаһлар кылып җәмәгать адашудан Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Һәм үзебез генә түгел, башкаларны да Аллаһ Тәгалә башкаларны да без үзебез адаштырмыйк дип, һәм безне дә адаштырмасыннар дип, мөхтәрәм җәмәгать, дуга кылырга, Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиешбез. Икенче дугасы, шулай ук үзем хата кылудан һәм мине хаталандырулардан ярдәм сорыймын дип әйтте Аллаһ илчесе. Хата дигән сүз, ягъни нинди дә булса ялгышны яки гөнаһны үзең дә белмичә, үзең дә сизмичә кылу. Һәм нинди дә булса ялгыш эшләп, моның хакта белмичә җәмәгать, аңламыйча менә шушы хатаны эшләү. Һәм менә моннан да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сакланырга ярдәм сорады. Өченче дугасы исә, шулай ук үзем башкаларга зулымлык кылудан яки миңа башкаларның зулымлык кылуларыннан ярдәм сорыймын дип әйтте. Зулымлык дигән сүзнең мәгънәсе кемнең дә булса хакларын кысрыклап, аларның мал-мөлкәтләренә, аларның намусларына, аларның вөҗданнарына, ак исемнәренә пычрагату яки аларның каннарын кую, Алла сакласын. Һәм шуңа күрә җәмәгать, менә шул була зулымлык. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям менә буларны күз алдында тотып, миннән дә чыкмасын ди. Башкаларның зулымлыгы да миңа килмәсен дип әйтә. Башкаларның әшәклеге, зулымлыгы да миңа тимәсен ди. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә бу дөньяда әллә нинди хәлләр була. Әллә нинди вакыйгалар була. Һәм элегрәк инде ул моңа моннан бер 15 еллар элек шундый бер вакыйганы күрергә туры килде. Бер кеше намаз укый, салаватларын әйтә, бөтен гамәлләрен кыла, башкалары арасында, дуслары арасында кара әле ди, менә шушындый әйбер урладым бит әле ди. Карагыз нинди шәп, нинди матур ди да, шуны кешедән салдырып алдым бит әле дип әйтә, сөйли. Ап-ачык иттереп, бер дә оялмыйча җәмәгать менә шушы сүзләрне әйтеп утыра. Һәм менә бу җәмәгать әлбәттә инде хәзерге заманда әлхәмдүлилләһ вакытлар әзрәк үзгәрде. Инде әлхәмдүлилләһ күпчелек вакытта инде акыртып таламыйлар хәзер бит шулай бит. Әмма ләкин башка зулымлыклар да бик күп калды. Тел зулымлыклары, акча зулымлыклары, ничәмә кешеләр бурычка алып, бурычларыннан качып йөриләр. Ни кешесе белән сөйләшми, аңлашылмый. Әйме, менә хәзер шундый авыррак вакытым иде әле, кичектереп торасыңмы әле дип тә әйтми. Ни акчасы була торып та, шушы бурычын кайтарырга ашыкмый. Бу җәмәгать гап-гади зулымлык. Бурычыңны кайтара алып та, кайтармыйча торуың иң гади зулымлык булып тора. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, акча зулымлыклары, тел зулымлыклары, һәм инде менә шушы кешеләрне дә төрле сүзләр белән рәнҗетү, төрле сүзләр тагып, аны мыскыллау җәмәгать, бу да тел зулымлыкларына керә җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безне мондый рәнҗетүләрдән һәм кешеләрне кимсетүләрдән сакласын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, һәр вакыт бу афаттан дуга кылып сакланырга тырышырга тиешбез. Һәм соңгы 4нче дугасы Аллаһ илчесе әйтте, һәм шулай ук үзем надан булудан яки мине наданлыкта калдырулардан сакланырга ярдәм сорыймын дип әйтте. Наданлык дигән сүз җәмәгать гыйлемнең капма каршысы. Һәм бу афат бик тирән үтеп кергән. Бүгенге көндә Аллаһ Тәгаләнең, Раббыбызның нигъмәте бик киң. Бүгенге көндә гыйлем алырга бөтен ишекләр ачык.
мәчетләрдә дәресләр укытыла, инде китаплар бастырыла, дәресләр яздырыла, тыңларга була. Ягъни гыйлем алу ишекләре бик күп. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, без һаман да ялкауланып йөрибез, һаман да теләмибез. Кайсы берләре инде нинди дә булса проблема килеп чыкса, хәтта сорарга да теләмиләр. Әгәр дә бу хәзрәткә шалтыратсам, әгәр дә моннан сорасам, ул ярамый дип әйтәчәк, харам дип әйтмәячәк. Лучше мин шулай гына калыйм инде, шулай гына эшлим инде. Аннан соң эшләп бетергәч, аннан соң инде кылгач, сорармын әле берәр ничек дип әйтүчеләр дә бар, мөхтәрәм җәмәгать. Ә бит бу, субханалла, бу бит инде шайтанның абачык вәсвәсәсе. Шайтанның абачык адаштыруы. Шулай бит. Һәм шуңа күрә татарларда шундый бер әйтем бар. Белергә белмәү гаип түгел, белергә теләмәү гаип дип әйтәләр. Ягъни синең үзеңне белмим дигән халәтеңне танып та, шул халәтеңдә бер эш эшләмичә, бер сәбәбен кылмыйча, бер хәреф әлиф таягын өйрәнмичә йөрүең җәмәгать, бу бик зур гаип. Бу бик зур гаип. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, үзебезнең хәлебезне үзгәртергә теләү, үзебезнең гыйлемебезне арттыру изге эш булып санала. Һәм шулай ук икенче яктан кемдер бөтенләй өйрәнергә теләми, икенче яктан кемдер бер китап, ике китап укый да үзенең дөньяларның галиме итеп хис итә башлый. Һәм инде шушы 3 китапның икесен инде укып чыкса, өченчесен китабын укыганда йоклап үткәрсә мәсәлән, әйме, кайсы бер кешеләр инде әлбәттә үзләрен галим итеп куялар, төрле сәер фәтвәләр тарата башлыйлар, һәм инде үзләре дә адашырга мөмкиннәр. Һәм үзләренең гыйлемсезлекләре сәбәпле башкаларны да адаштырырга мөмкиннәр. Ә бит Аллаһ Тәгалә Раббыбыз А'раф сүрәсендә 33-нче аятта диндә белмәгән сүзне әйтүне зур гөнаһлар рәтенә куйды. Ягъни ва ан тaqulu аля Аллаһи ма ла та'ламун. Аллаһка белмичә әйткән сүзләрегез дип әйтә Аллаһ Тәгалә, ул нәрсә зур гөнаһлар белән бер рәттә тора. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, укыйк, өйрәник, һәм Аллаһ динендә гыйлемебезне арттырыйк, һәм кыямәт көнендә дә безнең изгелекләребез гыйлем сәбәпле иншаалла тагын да арттырылар, һәм инде гөнаһларыбыз да тагын да кимесеннәр. Һәм ахыр сүземдә менә сезгә бер кыйсса әйтеп үтәсем килә. Күптән түгел генә бер укыган идем. Бер устаз, бер укытучы булай дип яза. Бу хәл Дагестанда булган инде. Һәм бер мәчеттә Шафигый мәзһәбендәге булган фикъны өйрәнергә җыелганнар икән. Шафигый мәзһәбе, алар анда таралган инде, бездә Ханафи мәзһәбе, аларда Шафигый мәзһәбе. Һәм шул дәресләргә тирән картлыкка җиткән бер бабай килгән. Күчкә йөри, шал чәчләре дирелди, калтырый, әкренләп дәрескә килгән. Һәм инде дәрескә килгән кешеләр әйтәләр инде, "Эй бабай" ди, "Син бит инде карт бит инде" ди. "Син барыбер ди бу ахырына хәтта чыгып бетә алмыйсың" ди. "Китапны укый башласаң да барыбер инде бетә алмыйсың бит инде" дип әйтәләр. Һәм бу бабай нәрсә дип җавап биргән? Бу бабай әйтә, "Мин ди үлемне дини гыйлем алган рәвештә каршылыйсым килә" дип әйтә ди. Ягъни мин Аллаһ каршына ди, менә шушындый халәттә басасым килә дип әйтә, һәм күптән түгел генә шушы устаз яза, һәм бабай ди вафат булды дип әйтә ди. Бабай шул хәлендә вафат булды ди, Аллаһ Тәгалә аңа рәхимле һәм рәхмәтле булса иде дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, нинди хикмәтле бабай, һәм һәрберебездә нинди яшебез генә булмасын, шушы бабай кебек тырышып җәмәгать Аллаһ юлында гыйлем алсак иде, гыйлемебезне арттырсак иде, һәм наданлыгыбызны тагын да киметсәк иде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ушбу дугаларны без әгәр дә көн сайын кылсак, һәм дә дуга кылгач та дугаларыбыз тормышка ашсын дип сәбәпләрен кылсак, Аллаһ Раббыбыз һичшиксез ярдәмсез калдырмас иншааллаһ. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.